Беренче салкыннар белән татар авылларында каз эмәләре башлана. Казлар инде май туплаган, мамыклары күпергән була. Күршеләр, туганнар, дуслар бергә җыелып каз эшкәртү борынгыдан килгән матур гадәт. Ите ашарга, мамыгы мендәрләргә китә. Кызларга бу менә дигән бирнәлек. Каз эшкәртү осталарын Бөтендөнья татар конгрессы быел каз эмәсе фестивален оештырып, ил буйлап эзләде. Безнең электән үк татар халкы пычкаклар белән эшләгән. Шулай беленә дә инде. Татарның матур йоласы безнең республикада гына түгел, чит төбәкләрдә дә саклана. Фатима Абдрахманова Оренбург өлкәсеннән, анда 150 меңнән артык татар яши. Фатима ханым каз мамыгыннан мендәрләр ясап, конкурста җиңү яулый. Каз өмәсендә каз йырлар йырлыйбыз, матур итеп каз өмәсен үткәрәбез. Тырышабыз өйдә татарча яшәргә. Менә минем внугым бар, 9 класска хәтле мин белән бергә булды. Татар апайлар килсә, мәйтәм татарча сөйләш, татарча телен югытмаска тырышабыз. Башкортстанның Туймазы районы. Флюрә Нурдинова Башкортстанның Туймазы районыннан 40 ел ашсу ustaсы булып эшли. Ул пешергән каз жюри агзалары күңеленә хуш килгән. Инде татар кызы булганга күрә, мин татар ашларын бик ныграк яратам. Текмәкләр, кыстыбыйлар пешерергә. Минзәләдән Гыймазовлар гаиләсе фестивальнең гран-приена лаек була. Аларга төп бүләк самавыр тапшыралар. Ел саен бу гаилә үзләре каз бәбкәсе чыгарып, 100дән артык каз үстерә. Бу эшкә бала оныкларны да җәлеп иттек ди Хушабикә. Балаларыбыз күреп тора, балаларыбызны оныкларыбыз барда әзерләшәләр, күрәләр, яраталар. Шулай булгач, бу каз үстерү югалмас дип уйлыйм. Жюри конкурс эшләрен катнашучылар җибәргән видеороликлар буенча бәяләгән. Үзләреннән менә катнашу турында кагазьләр җибәргәннәр икән, үзләренең эшләп материалларын җибәргәннәр икән, инде гамәл кылып җибәргәннәр икән. Әле бу беренче елда. Бу инде киләчәккә бик нык артачак дигән сүз. Фестивальне ел саен үткәрергә уйлыйлар. Быел аңа Россиянең 24 төбәгеннән 600дән артык гариза килгән. 2022 елда әлеге фестивальнең җиңүчеләрен Мөслим районында Ык елгасы буенда бүләкләргә телиләр. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы.